Ботадағы хава торышы Татарстан халкы һәм юл хезмәтләре өчендә шин мәгънәсендә сынау булды. Кар 2 генә көн яуса да, юллар һәм тротуарлар тиешенчә чистартылмый дип, Казан, Ярчаллы, Орча һәм башка шәһәрләрдән зарланалар. Ишек алларында кар боткасы юллардан йөрү кыен, бөкедә утырабыз диләр. Бүген иртән башкалада транспорт бөкеләре иң югары күрсәткечкә якынлашты. Иртәнге 9-да да ул 7 бал иде әле. Бүген кич 10 балга менде. Синоптиклар тынычландырырга ашыкмый, атна буе күрисе дә күрисе һәм кар йөреп йөрисе булачак. Ни өчен быел да кыш көтмәгәндә килде? Юллардагы хәлне көне буе Гөлназ Сәйфетдинова күзәтә. Бүген 22 ноябрь иртәсе шулай карлы юллардан әкрен хәрәкәттән башланды. Казанда 8-9 баллы бөкеләр. Бүген башкалада бик сирәк кеше генә эшкә соңга калмагандыр. Безнең редакциядә дә андыйлар дистәдән артык иде. Халык коммуналь хезмәтләр кар явуга әзер булмаган ди. Сегодня без машины, на автобус пошла. Бүген эшкә машина белән бармадым инде, автобусны көттем. Бөкеләрдә утырасы килми, юлларда начар. В районе Сибгат-Хакимова. Сибгат-Хаким урамында хайран гына торырга туры килде. 40 минутым кеткәндер. Кар бозлавык, чистартмыйлар. Вишневский урамы гел чиста бит. Ә бу якларга килеп җитә алмыйлар. Вишневского, например, вот чистые всегда улицы. Утром добирался на работу с горок. Иртә белән эшкә барганда проспекттан РКБга кадәр узак тордык. Универсиада проспекты Вишневский урамында да булды. Юллар кайдадыр чистартылган, кайдадыр юк. Эшкә ярты сәгатькә соңга калдым. Менә Әмирхан урамы көндездә машиналар авырлык белән хәрәкәт итә, юл читләре чистартылмаган, тукталыш янында кар өеп куйганнар. Сара Садыкова урамында кар чистарту техникасы урап узган, көндез машиналар азрак булугына коткара. Менә Гагарин урамына да әле кар чистарту техникасы килеп җитмәгән. Иртә белән балалар белән барганда нирәк инде кыенрак, авыр барырга. Икенче көнне кар ява, һаманда машина юк, чистартмыйлар. Яздылар язуын килә дип, но әле һаманда юк. Халык контролендә дә юлларны чистартмаудан зарлану сезоны ачылды. Төп магистральләр үзәк урамнардан кар чыгарылса да, ераккарак киткән саен хәл катлаулырак диләр. Зорги урамында 28-нче йорттан 40-нчы йортка кадәр карны бөтенләй чистартмаганнар. Җәяү йөрергә дә, машинада барырга да кыен. Чистай урамнарында да кар чистарту техникасы юк диләр. Урамга чыгарлык түгел, өйдә бер айлык бала белән утырам. Берәр хәл була калса, ашыгыч ярдәм машинасы да керә алмый. Орчада да карлы юллардан зарланалар. Үзәк урамга илтә торган тротуар чистартылмаган, йөрү читен. Кар эретү пунктларына машиналар килә, әмма алар күп түгел. Әллә шәһәрне актив рәвештә чигештырмыйлар, әллә безгә шулай туры килде. Ленинскийдан бына алып чыгабыз инде бүген менә. Сибгат-Хакимдан чыгаралар бугай. Анда маршрутлар күп безнең. Ярчаллыда да бүген хәрәкәт кыенлашкан, кайбер машиналарны кар тоткынлыгыннан юлып алырга туры килә. Я уже не первый раз застреваю за эти 2 дня. Полнейшее безобразие. Город совершенно был не готов к снегопаду. На работу опоздал на 15 минут. Сейчас вот опять выехал по делам, опять стою в пробках. Республикада хөкем сөргән көньяк циклон юллардагы хәлне 2 көн эчендә үзгәртте дә куйды. Якын көннәрдә явым-төшемнәр кимемәячәк, әмма суыта. Инде бүген төнгә урыны белән 15 градуска кадәр төшәчәк. На востоке республики, по данным метеостанции. Республиканың көнчыгышында Алабуга, Минзәләдә 2 көндә 15-18 мм кар яуды. Бүген һәм киләсе тәүлектәге явым-төшемнәр белән айлык нормага тулачак. Пәнҗешәмбедә урыны белән кар явачак. Ялларга таба явым-төшем туктый, әмма күпкә түгел. Монысына алмашка икенче циклон киләчәк. Просто снег местами сильный. Атна башындагы кебек үк яумаса да, шулай ук карлы циклон булачак. Димәк, монда бер генә сорау кала. Чын кыш башланганчы урамнарны чистартып бетерә алырлармы? Гөлназ Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.